Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна ахлан-нари ля ябкуна хатта лау уджрият уджрият ас-суфуну фи думуғихим жарат". Шыннықта ут ахлары, жаһаннам ахлары йыларлар Йылларлар һәм шундый күз яшлары, алардан шундый күп күз яшлары чыгачак. Хәтта аларның күз яшларынан караблар җибәрсәң, кимәләр җибәрсәң, бу караплар йүзәр иде ди. Бу караплар йүзәр иде ди. Ва иннакум ляябукуна аддам, хамалларның күз яшлары قон булашак. Ягъни, джаханның ахыллары, ута хыллары قон белән яшак. Шуңа күр Аллаһ Таала безне кеше уттан, яханнан, азабынан сақласын. Амин.